Хәерле иртә, эфирда Татарстан яңалыклары, студиядә Ания Гыйбадуллина. Чыгарылышыбызны башлыйбыз. Татарстан Дәүләт Советында парламент дәресе кысаларында уздырылган республика конкурсларында җиңүчеләрне бүләкләделәр. Башта яшь рәссамнар Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшинга призлы урынга лаек булган эшләрен күрсәтте. Мин гражданин, минем хокукларым һәм бурычларым дигән күргәзмә быел Татарстан Конституциясе кабул ителүгә 30 ел тулуга багышланган иде. Аны Дәүләт Думасы һәм Татарстан Дәүләт Советы депутатлары үткәрде. Конкурсларда җиңүчеләр арасында тарих һәм җәмгыять белеме укытучылары, муниципаль һәм республика олимпиадаларында җиңүчеләр, призерлар остазлары, укыту-методик комплектлары, программалар авторлары. Быел мәктәп укучылары өчен беренче тапкыр социаль челтәрләрдә Парламент дәресендә иң яхшы медиа, медиа-контент конкурсы үткәрелде. Җиңүчеләрне бүләкләп, парламент рәисе мондый дәресләрнең укучыларга да, укытучыларга да ошавын һәм файдалы булуын билгеләп үтте. Хөрмәтле укучыларыбыз, һәрвакыт уңышлы булыгыз, илебезне яратыгыз, табигатебезне яратыгыз. Сез табигать балалары. Бергә баскыч кебек баскычтан үргә атлагыз, алга таба да сезнең уңышларыгыз мул булсын. Аларның батырлыгы хәзерге үсеп килүче буын өчен үрнәк булып тора. Республика парламентының Мәрхәмәт, Милосердие хатын-кыз депутатлар төркеме У войны не женское лицо дигән масштаблы акциягә йомгак ясады. Тыл хезмәтчәннәренең истәлеген мәңгеләштерү, сугыш чоры балаларына ярдәм итү буенча Дистәләрчә проектны мәктәп укучылары, республика шәһәрләре һәм районнарыннан килгән иҗтимагый оешмалар тәкъдим итте. Парламент үзәге фойесында сугыш еллары мохитен булдыру җиңел түгел. Фронт җырлары, фоторәсемнәр, хезмәт фронтының тере каһарманнары. Саба районыннан Нәзилә Гатауллина сугыш елларында ун яшеннән урман кисүдә эшләгән, аннан колхозга кайткан. Хәзер аңа 90 яшь. Инде бик авырлыкларны күп күрдек, ачлыкны да күп күрдек. Кияргә дә булмады, ягарга да булмады, ашарга да булмады. Әни фирмада эшли, мин урманга башта фирмада эшләдем, аннары фирмадан соң урманга киттем. Урманга баргач, менә унар метр штабель салдырыйк. Проект буенча районнарда төрле кызыклы чаралар, акцияләр узды. Аксубай районында, әйтик, Аксубай егетләре ансамбленең яшь музыкантлары пенсионерлар һәм хезмәт ветераннарының өйләренә барып концертлар оештырды. Тагын бер уникаль проект сугышта катнашкан фронтовикларның фотосурәтләрен мәңгеләштерде. Махсус басмада энтузиастларның иҗади төркеме Андрей Петровның фотосурәтләрен бастырып чыгарды. Залда иң кадерле кунакларга рәхмәт әйттеләр. Алар тылда фронтны азык-төлек, әйберләр, снарядлар белән тәэмин иткән хатын-кызлар. Сугыштан соң илнең халык хуҗалыгын торгызганнар. Кайгылы, авыр тормышлары, хезмәт батырлыклары яшь буынны тәрбияләүдә үрнәк булып тора. Социаль челтәрләрдә балалар иншалары, фоторәсемнәр конкурслары үткәрелде. Массакүләм мәгълүмат чараларында хатын-кызлар батырлыгы турында йөзләгән материал әзерләнде. Фәрит Мөхәммәтшин да утырышта катнашучыларның котлауларын видеоэлемтә режимында җиткерде. Именно нашим ветеранам мы обязаны за подаренное счастье жить свободно. Приняв из их натруженных рук эстафету добра и мира, мы должны обеспечить это право и будущим поколениям. Проект буенча башкарылган эшләрнең барысын да бердәм системага китерергә, киләчәк буыннарга мирас итеп тапшырырга кирәк, дип саный акциянең инициаторы, Россия Дәүләт Думасы депутаты Татьяна Ларионова. Һәр ветеранга, һәр авыл җирлегенә барып җитү, республика министрлыкларын, ведомстволарны, иҗтимагый оешмаларны җәлеп итү мөмкин булды. Ә хәзерге шартларда хезмәт батырлыгы темасы икеләтә актуаль. Сугышта катнашкан хатын-кызларның исемнәрен архив, архивларга тапшырдык. Бу проект ике этаптан торды. Беренче этап э, сугышта катнашкан хатын-кызлар, фронтларга киткән хатын-кызлар һәм икенче этап тылда эшләгән хатын-кызлар, заводларда, госпитальләрдә, колхозларда эшләгән хатын-кызлар, фронт өчен ярдәм иткән хатын-кызлар һәм һәрбер муниципалитетлар, һәрбер районнар э, э, үзләренең ветераннар санына карап, шушы информацияне җыйдылар, барладылар һәм архивларга тапшырдылар. Һәм шушы проект барганда күп кенә китаплар басылды, э, роликлар төшерелде һәм телевидениедә күрсәтелде. Ветераннар белән очрашулар булды. 900 гә якын мөрәҗәгать килде безгә ветераннар тарафыннан. Социаль-гуманитар проектның икенче этабында актив катнашучыларны бүләкләделәр. Татарстанның ат казанган хатын-кызлары дигән яңа проектны игълан иттеләр. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары. Бу атна бөек татар шагыйре Габдулла Тукайның тууына 136 ел тулуга багышланган чараларга бай булды. Башкалабызда, район, авыл җирлекләрендә, хәтта республикабыздан читтә дә Тукайны искә алдылар. Күренекле шәхеснең тормышында зур роль уйнаган Арча төбәгендә Шигърият бәйрәме һәм Тукай марафоны 2022 булып узды. Район мәдәният йорты мәйданчыгында интерактив зоналар эшләде, аларда Бөек шагыйрьнең тормыш юлы һәм иҗаты күрсәтелде. Габдулла Тукайның бала чагы, Җаектагы Мотыйгыя мәдрәсәсендә укыган, Казандагы Шәрык клубында иҗат иткән чорын театраль күренешләр аша карарга мөмкин булды. Печән базары да шул чор мохитен тудырып эшләнгән иде. Габдулла Тукай әкиятләре геройлары, Шүрәле, Кәҗә белән Сарык, Су анасыннан торган фотозоналар эшләде, теләгән һәркем фотога төшә алды. Шигърият бәйрәмендә татар зыялылары, Татарстан Язучылар берлеге әгъзалары, Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге Дәүләт премиясе лауреаты Ләбиб Лерон һәм тагын бик күп кунаклар катнашты. Аның теле яшәр. Ай шикелле балалар күңеленә үткәрелә, үтә торган, балалар күңеленә саклана торган, ятлый торган шигырьләр язырга язсын дим инде мин. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Русфонд җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга булышу буенча уртак проектны дәвам итә. Узган юлы без Нурия Ибраһимовага булыштык. Барыгызга да зур рәхмәт. Чистайдан ун яшьлек Алексей Сирак та бездән ярдәм көтә. Малай бик начар ишетә, көчле ишетү аппаратлары кирәк. Соңгы вакытта Алексейның колакларын берничә тапкыр тикшергәннәр. Узган ел малай таудан шуганда егылып баш мие травмасы алган. Бер айдан артык дәвалана инде, әмма нәтиҗәсез. Малай начар ишетә башлаган, табиблар ике колагының да бик начар ишетүен ачыклаган. Начались проблемы в школе. Учится он достаточно Мәктәптә хорошо, проблемалар четверки, башланды. пятерки Ул ставил. моңа кадәр дүртле-бишле билгеләренә генә укый иде. Травма алгач, ишетми башлады. Яшьтәшләре белән аралашуы да проблемага әйләнгән. Дети его того, что не, э, не слышит его или он не слышит. Ул яшьтәшләрен ишетми яки алар аны аңламый. Бәхәсләр куба, малайлар сугышып та китәләр. Башына сукмасыннар дип борчылам. Алексей проблемалары турында сөйләргә яратмый. Тик мәктәптә аңа бик авырга туры килә. Еш кына укытучының сүзләрен ишетми. Но я пишу в тетради, она там что-то говорит, я не слышу. Я спрашиваю у соседа по парте. Алексейның сөйләме, телләргә сәләте яхшы. Хәзер ул инглиз телен өйрәнә. Дөрес, әлегә укытуны туктатырга туры килгән. В большом коллективе в классе. Зур коллективта, сыйныфта укучылар күп булганда, зур кабинет булганда укытучы класс буенча йөри. Мондый шартларда начар ишетүче балаларга барлык сүзләрне дә аңлап бетерүе кыен. Алексейга махсус ишетү аппаратлары ярдәм итәргә тиеш. Алар 370 мең сумга төшә. Гаиләдә бу кадәр акча юк. Без сезнең белән бергәләп ярдәм итә алабыз. 55 тә 42 номерына смс җибәреп булышырга була. Бер хәбәрнең бәясе, 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Ләлә Зайнуллина, Ралина Абрамова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышын ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган махсус сәхифә белән дәвам итәбез. Сүзне коллегам Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәламегаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле тамашачылар, дин кардәшләр! Бу атнада Зәкят хәйрия фонды Казан шәһәре Идел буе районында урнашкан Восхождение үзәгендә тәрбияләнүче сәламәтлеге чикле кешеләрнең хәл-әхвәлләрен белергә барып, Рамазан ае күчтәнәчләрен тапшырды. Ә хәзер шушы көннәрдә узган ифтар мәҗлесләрен барлап узыйк. Милләт йортында Туфан ага Миңнуллин истәлегенә багышланган ифтар мәҗлесе узды. Туфан абый белән бергә барып, аның туган якларында яза идек бит инде. Һәм инде ул минем дә Биектау җирләренә барып, үзенең матур гына сандугач оясы кадәр йортлар салып, бергә бит шунда яшәрбез дигән идек. Китеп барган көнендә дә икесе көнне ул безгә килергә тиеш иде. Әмма ләкин китеп барды. Һәм минем шунда әйткән сүзем бар иде, Туфан абый, мин синең рухыңны беркайчан да онытмам әле, дип. Рәшит Ваһапов исемендәге фонд тарафыннан ифтар мәҗлесләре уздыру да ел да үткәрелә торган күркәм гадәткә әверелде. Балачагымның иң кадерле, иң татлы истәлеге ул Ураза ае. Чөнки минем әбием абыстай иде бит. Һәм миңа әти тарафыннан бурыч куелды, әбине. ифтарга алып бару һәм алып кайту. Ул гына түгел, һәм безнең әби олы яшьтә булгач, газ кабызырга курка иде. Һәм менә сәхәр вакытында газны кабызып, аңа чәй җылытып бирү, ашарга җылыту ул минем вазыйфа иде. Шуңа күрә ул Рамазан ае бит инде ул бик кадерле ай һәр татарның йөрәгендә. Ифтар мәҗлесендә һәркем бертигез, гади шәкерттән алып академикка кадәр, әмма шулай да гыйлем аксакаллары фикере фәһемле. Татар өчен бердәмлек иң беренче урында булырга тиеш. Чөнки заманында менә шушы бердәмлек булмау аркасында без бик күп нәрсә югалттык. Дәүләтчелегебезне дә югалттык, дөресен әйткән чагында. Чөнки Тукай әйткәнчә, без моңа кадәр бер-беребезгә ук атып яшәдек. Менә менә шушындый бәйрәмнәр, менә шушындый чаралар, алар безне якынлаштыра, аңлашып яшәүгә юл ача. 1552 нче елдан соң төзелгән тәүге таш иман йорты, Мәрҗани мәчете. Әлеге мәчетнең имам-хатыйбы булган мәшһүр дин әһеле, мәгърифәтче Шиһаб хәзрәт рухына багышлап ифтар мәҗлесе үткәрелде. Без менә Шиһаб Мәрҗанигә булсынмы, Абдулла Тукайга булсынмы, башка хәзрәтләребезгә, Абдулхак Саматовка, Әхмәтзәки хәзрәт, башка башкаларга, чөнки без Татар халкыбыз горурланабыз аның белән, татарыбызда әйтем бар бит инде, исәннәрнең кадерен белегез, үлгәннәрнең каберен белегез ди. Кеше күркәм холыклы булып тормышта үз бәхетен таба ала, әмма без бу хакта онытып җибәрәбез һәм күп очракта сабырлык җитми. Сабыр булу өчен нинди дога укырга кирәк? Дини китаплар сәхабәләр очрашып сөйләшкәннән соң бер-берсенә Гасыр сүрәсен укымыйча аерылып китмәгән дип искәртә. Иннәл инсанә ләфи хуср, илләлләзинә амәнү вә амилүс-салихати вә тәвасау бил-хак, вә тәвасау бис-сабр. Расүлебездән сорагач, ничек сабырлы булырга, Расүлебез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, шушы Вәл-Аср сүрәсен укыгыз, ди. Чөнки монда, җәмәгать, тирән мәгънәдә Аллаһы Тәгалә сабырлык турында әйтә. Иң беренчедән, Аллаһы Тәгалә вакыт белән ант итә, Вәл-Аср. Иннәл инсанә ләфи хуср. Һәрбер кеше, ди, хәсрәттә булачак. Илләлләзинә амәну, иллә мәгәр иман китергән бәндәләр генә хәсрәттә булмаслар. Вә амилүс-салихәт, һәм изгелек кылучылар кайгыда булмаслар. Вә тәвасау бил-хак, һәм изгелеккә чакыручылар Кайгы-хәсрәттә булмаслар. Вә тәвасау бис-сабр, һәм сабырлы кешеләр кайгы-хәсрәттә булмаслар. Җәмәгатүл мөслимин, без сабырлы булыйк. Әгәр дә авырлык килә, әгәр дә безнең нәфсебез чыга башлый, шул вакытта без шушы сүрәне бер ун, 100 мәртәбә укыйк һәм Аллаһы Тәгалә безгә сабырлык, Төземлек, бәхет, бәрәкәт бирәчәк. Һәр барчагызга сабырлык һәм иман ныклыгы теләп, бүгенгә саубуллашам. Тоткан уразаларыгыз кабул, киләсе бәйрәмнәр мөбарәк булсын! Җомга иртәсенә әзерләгән яңалыкларыбыз шулар иде, ә без, Яңалыклар иҗат төркеме, сезнең белән саубуллашабыз. Сау-сәламәт булыгыз!